Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Татар халкының милли ризыгы шәкшәктән авыз итегез. Зәйдә зурлап уңыш бәйрәме билгеләп үтелде. Энергетик мәдәният сарае фойесында район аграрийлары җитештергән продукциядән күргәзмә урын алган иде. Шулай ук авыл хуҗалыгына багышланган стендлар белән танышырга мөмкин булды. Уңыш бәйрәменең тантаналы өлеше мәдәният сарае залында дәвам итте. Район башлыгы Разиф Кәримов авыл хуҗалыгының төрле тармакларында ирешелгән уңышларга тукталып, игенчеләргә фидакар хезмәтләре өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Самое большое богатство района – это наши люди. Специалисты, механизаторы, которые делают все возможное для получения лучших результатов, и они, конечно, являются гордостью нашего района. Сәхнәгә бер-бер артлы хезмәт алдынгылары күтәрелде. Зәй Шикәр агрофирмасының тракторчы машинисты Дамир Бахауддиновка авыл хуҗалыгында фидакар хезмәте өчен медале белән бүләкләнде. Уңыш бәйрәмендә хезмәт алдынгыларына авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының, министрлар кабинеты рәхмәт хаты, район башлыгының мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды. Елның иң яхшы комбайнчысы исеменә 9 алдынгы комбайнер район башлыгы кулыннан иң яхшы игенче лентасы алдылар һәм 50 мең сумлык сертификатлар белән бүләкләнделәр. Елның үзенчәлекле булуына карамастан, быел район бөртеклеләрне дә шикәр чөгендерен үстерүдә дә яхшы күрсәткечкә иреште. Моның нигезендә иң беренче чиратта кеше факторы, алдынгы технологияләр кертү һәм аларны төгәл үтәү ята. Авыл хезмәткәрләре бик тырышып эшлиләр, зур результатлар алалар. Шуңа күрә менә бүгенге бәйрәм инде ул авыл хезмәткәрләрен данлыклап, тәбрикләп китү чарасы. Хезмәт алдынгылары слетында котлау чыгышлары, концерт номерлары белән үрелеп барды. Район аграрийлары зур сәхнәләрдә хөрмәтләнеп, еллык эшкә стимул алды. Адилә Абырханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.